Точно не то, чего нужно бояться. Татарстанның баш санитар табибы Марина Потяшина бүген вакцинаның икенче дозасын ясатты. Беренчесеннән соң үземне яхшы хис иттем ди. На выработку иммунитета нужно 1,5 месяца. Иммунитет барлыкка килсен өчен ай ярым вакыт кирәк. Әҗәй прививка ясатырга уңайчыр. Бу авырулар кимегән вакыт. Организмга кояш уңай йогынты ясый. Яшелчә, җиләк-җимешләр өлгерә. Коронавирустан ясалган вакцина грипптан, гриппка каршысы ковидтан сакламый ди белгечләр. Шуңа икесендә вакытында алырга кирәк. Если мы говорим про поствакцинальное осложнение, я повторюсь, мы их не наблюдаем. Әлегә вакцинаның организмга тискәре йогынты ясаган очраклары теркәлгәне булмады. Әгәр кеше хроник авыруларын бар дип прививкадан баш тарта икән, бу сәбәп түгел. Тагын бер кат кабатлыйм. Вакцинаны хроник авыруларның көчәйгән вакытында гына ясатырга ярамый. Татарстанда коллектив иммунитет булдыру өчен халыкның кимендә 60% вакцина ясатырга тиеш. Әлегә бу 23% кына. Әлегә битлекләрне салырга иртәрәк ди белгечләр. Россиянең кайбер зур шәһәрләрендә коронавирус белән авыручылар саны арта. Татарстанда вирус яктыруны арттырмау өчен барлык санитар таләпләрне үтәргә һәм вакцина ясатырга киңәш итәләр. Защищаться кирәк ул авырудан бик каты. Кирәк сарга прививкалар үзенә салмаган, но телемим гәсәннән артык яшь. Кагыйдәләрдә сәбәт итәргә кирәк. Автобусларда кияләр әле, шундый куркып гына кисәләр генә инде. Кафеларда кимиләр. Россия көненә багышланган чара һәм Сабантуй бәйрәменә дә битлек киеп килү мәҗбүри диләр Роспотребнадзорда. Вакцина ясатмаган кешеләргә бөтенләй килмәскә киңәш итәләр. Бәйрәм мәйданнарында, керү урыннарында да кул юу, антисептик сыйкша белән эшкәртү мөмкинлеге булачак. Мы не рекомендуем на Сабантуй приходить лицам, наверное, не вакцинированным. Без вакцина ясатмаган, антитәнчекләр булмаган кешеләргә Сабантуйга килергә киңәш итмибез. Бигрәк тә 65 яшьтән өлкәннәргә. Прививка кадатмаган кешеләр өчен бу күңел ачу түгел, киресенчә, авыру юктыру урыны гына булачак. Пандемия тәмамланмады ди белгечләр. Республикада 38 кеше Британия штаммы яктырган. Хастаханәләрдә дә авыручылар җитәрлек. Пациентларны көн сайын китерәләр ди Сания Бәдретдинова. Ул температурасы күтәрелеп хастаханәгә килә. Үпкәсе 25%-ка ялкынсынган булып чыга. Депрессия башланды. Коркынычты шикеллек состояние. Шал. Монда постоянно авырулар килеп тора. Күз алдында күренеп тора. Бүген республикада 30 кеше ковид яктырган. Әлеге сан тагын да артмасын өчен вакцина ясау буенча барлык шартлар булдырылган. 153 пункт, эш сәүдә үзәге һәм 9 метро станция янында хезмәт күрсәтәләр. Шулай ук күчмә бригадалар эшли. Чулпан Касымов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.